19 гыйнварда якташыбыз, шагыйрь, прозаик, публицист Галимов Сәләм исемендәге Республика Яшьләр премиясе лауреаты, СССР Язучылар берлеге әгъзасы Ринат Мәгъфүрҗан улы Хәйретдинов туына 70 ел тула. Шул уңайдан район үзәк китапханасы каршындагы Илһам әдәби музыкаль клубы, район модельле балалар китапханасы, район Моя гәзите һәм Балкыш әдәби берләшмәсе оештыруында шагыйрь әсәрләре буенча «Мин ышанам әле таңнарга» район конкурсы игълан итте. Чара балаларны һәм яшь үсмерләрне шагыйрьнең иҗаты белән таныштыру, якташ язучыларның һәм шагыйрьләрнең иҗаты турында белемнәрен киңәйтү, аларга патриотик һәм әхлаки тәрбия бирүдә ярдәм итү максатында оештырылды. Конкурста 3 яшьтән алып 14 яшькә кадәрге балалар, 15 яшьтән һәм өлкәнрәк яшь үсмерләр катнашты. Конкурсантларга 4 яисә театраль почерк, театралаштырылган тамашалар, шигъри юллар, үз әсәреңне шигъри, проза жанрында тәкъдим итү, туган як бизәкләре, Ринат Хәйри әсәрләре буенча рәсемнәр һәм Ринат Хәйри тормышы һәм иҗаты темасына кроссворд номинацияләре тәкъдим ителде. Аның беренче этабы район мәктәпләрендә һәм китапханәләрдә, икенче этабы район үзәк китапханәсендә узды. Чарада районның 13 мәктәбеннән, шул исәптән район үзәгеннән Тәлгать Рахманов исемендәге 2-нче, 4-нче, Кадер, Иске Күктау, Исәмәт, Аккүз, Андреевка, Ябалак, Этәй, Югары Манчар, Урта, Йонны, Иштирәк, Төп, Дөмәй урта мәктәбе филиалының Сүлте башлангыч мәктәбе укучылары актив катнашты. Туган көнемә дусларым, бүләк итте Ташбака. Тик ул әле йөрөй белмәй, өйрәтергә кулдан килми. Ни эшләргә дип баш вата. Атлап түгел, шушып та йөрөй белмәй Ташбака. Сакырсам да минем янга үзе килми, баш каткан. Ептагып тартып йөрсәң, йөрөй белә. Хәтта йөгергән сакталы артыннан калмай килә. Ә нигә үзе теле йөреп китми Ташбака? Малайларга ашагансың, усалсың диләр миңа. Нигәсен усал малайлар юаш кызларга тия. Безнең мәктәптә бик усал малайлар да бар әле. Усал малайлар янында юаш булып кара әле. Тукмарлар иде көн сайын, шәштән тартырлар иде. Усалсың дип сез бер дә юкка. Гаепләмәгез мине. Менә уйнарга чыгармый. Бүген көн буранлы ди. Буранның да җәяүләсе Себертә торганы ди. Тәрәзәдән караган идем. Шымы дип мин урамга. Буран бер дә охшамаган, җәяү йөри торганга. Әйтерсең дә Акбузатның яллары җилгә тузган, инҗе көмеш ялларны тарап җибәргән урман. Авызлыгын шәйни, чабалы Акбуз хайран. Урал батыр яши торган, әкият иленә табан. Йөгән кидрәсе иде, шул Акбузат буранга. Әнием суык диеп, чыгармы шул урамга. Бүген иртә тордык без, көн килгәндә яктырып, утырабыз күл буенда инде балык каптырып. Утырабыз шун гына, кан куыштан күз алмый. Чикте бер балык, утырганда түзәлми. Бармак шыбыгы бей, дүп-дүп тибә йөрәктә. Белер идем ни сорарга, алтын балык эләксә. Минем ниләр сорарны, әллә инде белдеме? Дык иттереп тарттылар, өзде бармак җебемне. Еллар чиккә җитешеп, тешләдем бармагымны. Шуртан түгел, алтын балык, өзде бит бармагымны.
Кармагымны кайтарса, мин һич еламас идем. Шуннан башка мин аннан берни сорамас идем. Ул юклый, тәмле төшләр күрә. Әсир иткән йокы һәр йортны берни базнат итә алмас кебек. Уятырга шушы тынлыкны. Шулай да базнат иткән кемдер. Кем урамны бүлеп уртага, авыл буйлап шашып җыр ургалар, яшьләр килә җырлап бут таба. Юкыбызны бүләләп дип ачуланыр абыйлар. Ачуланмагыз абыйлар, без китәсе малайлар. Юк, абыйлар сезгә ачуланмас. Барысын да аңлый агайлар. Алар да бит сезнең шикелле үк армияга киткән малайлар. Инде менә сезгә чират җиткән, урам иңләп килгән җырчылар. 2 ел тиз үтеп китә, еллар гына имин торсыннар. Яралары сызлап йоклый алмый, чыккан иде ул шул чак йортыннан. Онытылып, шушы таныш кигән, ушылды да китте ветеран. Фатиха биреп узатта хәзер улы абыйлар. Кайыш булып, егет булып, сез кайтасы малайлар. Без кайтасы малайлар. Ринат абый Хәйретдинов, илешебезнең даны. Талантлы шагыйрь иде ул, онытмый һич кем аны. Туган ягын, табигатен ул бик тә нык яраткан. Матур шигырьләргә язып, илеш данын тараткан. Балалар өчен дә бик күп язган бит ул шигырьне. Күңелләрдә гел сакларбыз якташыбыз шагыйрьне. Кайнап торган, басуларсан кайтып килешем, тугы башаклар рәхмәт әйтеп, башы әле сиңа илешем. Туган илем синең табыныңа, апа калыш куя, апа калыш куя, апа калыш куя илешем. Туган илем синең табыныңа, апа калыш куя, апа калыш куя, апа калыш куя илешем. Конкурс нәтиҗәләре буенча иң яхшылар дип табылган чыгыш ясаучылар һәм башка барлык конкурсантларда 24 гыйнвар көнне район үзәк китапханәсендә үтәчәк шагыйрьнең чарасына чакырылачак. Шулай ук шул көнне шагыйрьнең туган авылы Үрмәттә чаралар үткәреләчәк.